Бәйрәмнең тантаналы өлеше яшь армиячеләрнең сәхнәгә Россия, Татарстан һәм районыбыз әлемнәрен кертү церемониясе белән башланды. Мөслим лицейының яшь патриотлары Россия һәм Татарстан гимнын башкарганнан соң сүзне район башлыгы Альберт Хужин алды. Без бердәм, без инде берләштек һәм ул бердәмлек сизелә. Миңа да сизелә. Siz özünüzdə sizib durasınızlar, tuğanları sizə, özümüzün soldatllarımızın tuğanları, soldatlar da sizib duralar, həm özlərinin yürekləri bilən rəhmətlərini yetkirədir. Rayonda hərbilərinin гаиләләре һәр даим кайгырту тойып яши. Һәр гаилә конкрет адреслы ярдәм белән тәэмин ителгән. Бабайга да күчтәнешләр китерделәр 23 февральдән. Соцсетидан китерделәр. Рәхмәт аларга, онытмыйлар, ташламыйлар. Үзе теләп китте. Барында димәде, кашып та йөрмәде. Аллаһу Тәгалә киемнең бирмеш көннәрендә исән сау әйләнеп кайтсыннар. Минем туганнан туган энем Илфат бүгенге көндә контракт белән хезмәт итәм. Ул моннан алда Кырымда, Севастопольдә служить итә. Шуннан контракт подписать итте. Әйбәт кенә хезмәтләре бетеп, барысында сау-сәламәт көйләребезне көтәбез. Хәрби хезмәттә чыныгу алган райондашларыбыз бүгенге вазгыятьтә яшь буынга патриотик тәрбия бирүдә үзләреннән өлеш кертәләр, рухи ныклык үрнәге күрсәтәләр. Күкләребез аяз булсын иде, җирләребездә сугышлар бетсен иде. Киләчәктә дә шулай матур чараларда бергә катнашып, менә бүген ватан саклаучылар көне билгеләп үтәбез. Шуннан да бик матур оештырылган, күренеп тора. Киләчәктә дә шулай бергә аралашып, бердәм булып яшәргә язсын иде. Vatanını yaratırga, iş en iyi yaratıra gerek. Balaların kudurgan ananı, bizim en iyisi. Armiyada kurtun şey var, ondan kaçıp bir yaram, vatanı saklara gerek. Onlar saklamasa biz уже kartayırız. Тантаналы чара Созвездие йолдызлык ачык республика телевизион эстрада фестиваленең район турында җиңүчеләрнең чыгышлары белән дәвам итте. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.